Әллүки. Әллүки. Габдулла Тукай сүзләренә язылган озын көй. Очень много песен было написано. Габдулла Тукай яшәү дәврендә иң популяр булган җырларга яңа сүзләр иҗат иткән. Песни в его бытность. Әллүки одна из таких песен. Әллүки шундый җырларның берсе. Когда человек оказывается в среде, где нет Кеше озак вакыт чит җирдә бер ялгызы, якыннарсыз, туган телсез яшәгәндә, и человек ерактан долго находится, ниндидер таныш көйне ишетеп ала. он услышал от какого-то певца вдалеке какой-то знакомый родной мотив, знакомые слова. Әллүки бәллүки. Вот в этой песне Бу җыр аша шагыйрь нәкъ менә кеше өчен үзенең туган туфрагында һәрвакыт күңелгә якын сөйләмне ишетү, табигатьне, дөньяның матурлыгын тою нинди зур бәхет икәнен аңлата. Почему? А потому что это, оказывается, тоже часть нашего «я». И когда это «я» остается вот без этих вещей, нам, оказывается, не хватает. И Тукай как раз пишет в своих стихах «Милли Моңнар». Тукай үзенең «Милли моңнар» дигән шигырендә кешенең туган теленә, милли көйләренә һәрвакыт мохтаҗ булуын дәлилли. Это музыка, это речь, это мелодия, это красота. Для озонки Озын көй өчен иң беренче чиратта характерлы озын музыкаль һәм шигъри фикер мәслихәт. длинная поэтическая мысль, протяжная мысль. Это поэтому Шуңа да бу җырларның нигезендә фәлсәфә, лирика, мәхәббәт башлангычы тора. это особое размышление внутри певца, внутри поэта. Бу җырчы, шагыйрь, рәссам күңелендә аерым тоемлау булырга тиешлеген искәртә. Слова. Ә бу җырларны ничек башкарырга? Он сказал, Тукай фикеренчә, татарской татар җырын песни не громко, кычкырып, не надо её көчле тавыш белән җырларга кирәкми. голосом. Слова Җырчының сүзләре авызның ябык артикуляциясе аша әйтелергә тиеш. практически мы ничего не видим и слышим. Без кешенең бары тик моңланганын гына ишетәбез. Озонки — это такая песня, которая поется как самовыражение, ощущение такой медитации. Бу халәтне медитация хисе белән дә чагыштырып булыр иде. Состояние невозможно передать тонкий психологизм. Эчке халәт булмаса, бу жанрда нечкә психологизмны җиткерү мөмкин дә булмас иде. Всего изобилует Шуны да әйтеп үтәргә кирәк. Бу жанр беренче чиратта мелизматика белән баетыла. Бурма можно перевести Халык как телендә обращение, ул обращение, борма руку. дип әйтелә. То есть, когда Борма ул әйләндерү дигән мәгънәне аңлата. Лада в этой песне Борма аша җырчы тавышында ниндидер аерым милли төсмерләр чагыла. в голосе певца Һәм шул милли рух, милли үзаң, певцом, как йөрәктән чыккан хис-тойгылар моңны барлыкка китерә дә торгандыр инде. наверное, моң. Габдулла Тукай, милли моңнар. Ишеттем мин кичә берәү җырлый. Чын безнеңчә матур, моңлы көй. Түзә алмадым, бардым җырлаучыга. Дидем, кардәш, бу көй нинди көй? Җавабында милләттәшем миңа. Бу көй була диде, әллүки. Әллүки, бәллүки. Бу көй була диде, әллүки. Ишеттем мин кичә берәү җырлый. Чыны безнеңчә матур,
Zalmadım, bardım, yaralavuşuna didem kardeş, bu köy nide köy helke belki bu köy bula dide elki bu köy bula dide elki. Если пытаться объяснить, что такое мон, Моң сүзенең барысы да тәрҗемәсен эзли. переводы точные, только никто, по-моему... Әмма әле бер кеше дә төгәл җавап таба алмый. Мон, наверное, это все-таки какие-то... Миңа калса, переживания, моң ул кешедә авыр кичерешләрдән соң туган хис тойгылар аша барлыкка киләдер. такие Һәм ул моң медленные, например, песни, вот именно... Кара урман, Тәфтиләү, Әллүки, Кара урман. Тәфтиләү кебек озын татар халык җырларыбызда Кажется, что ачык күренә. мон — это переживания, вот такие тяжести такие в душе.